Исәнмесез, эфирда Җомга көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Однаның соңгы эш көне нинди вакытларга бай булды, алга таба карагыз. Җәүлеләргә су йөреп йөргә туры килә. Чаллы Венецияга әйләнде. Шәһәрдәшләрнең зары буенча проблемалы урыннарга Ләйсән Ханова чыкты. Иң яхшы рәссамнарны бүләкләделәр. Яр Чаллы картиналар галереясында ел рәссамы бәйгесе узды. Тулырак Мәрьям Файрушина. Чаллы Татар дәүләт драма театрында кызыклы күргәзмә ачылды. Анда Чаллы театрының беренче актерлары гомумән тарихы турында тарихи экспонатлар күрергә була. Музей белән театрның бердәм проекты турында Римма Султанова. Юллар сулыкларны хәтерләтә, җәүлеләргә көн сайын батып чумып йөрергә туры килә. Әлеге хәл белән ризалашмаучылар зарларын Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына шалтыратып җиткерә. Чөнки проблемалы участоклар өчен җаваплы оешмаларны мөстәкыйль рәвештә таба алмыйлар. Шундый урыннарның кайберләренә безнең иҗат төркеме чыкты. Иртәнге сәгать 8 әлегә бу урыннан бордюр аша үтәргә мөмкин. Ләкин 1-2 сәгатьтән инде бирегә машиналар куеп бетерәчәкләр һәм юл уртасына узарга туры киләчәк ди шәһәрдәшләр. Ольга Явкина шушы юлдан көн сайын эшкә йөри. Бу участок шәһәр мунчалары предприятиесе белән политехника көллияте арасында урнашкан. Яз килү белән юлдан йөрмәле түгел дип зарлана шәһәрдәш. Невозможно просто здесь переходить. Вот здесь вот сейчас, вот видите, да, ставят машины, паркуют. Остается только эта огромная лужа. Мы звонили вчера по всем инстанциям. И вы знаете, крайних не нашлось. Шәһәр мунчалары предприятиесе директоры Рәис Фәрдиев сүзләренә караганда, проблемалы участок өчен политехника көллияте җаваплы. Бирдә су куюлары юк, шуңа ел сайын шушы хәл диде ул. Территория безнең основной керә торган вход дигәндә алда, анда чип-чиста безнең беркайчан да кар булганы юк. Но монда бу теге институт ягыннан булганга күрә, итү без аны ничә тартып карап торабыз. 110-нчы универсам янындагы юлда да шундый ук проблема. Лужа существует. Весенний период, летние дожди, всегда лужа. Кругом одни торговые точки, но, видимо, за эту площадь никто не отвечает. Чираттагы тукталышыбыз Галиаскар Камал бульвары. Бирдә иң беренче зур күл күзгә ташлана. Да, сложно, особенно когда на автомобиле вот такие вот лужи большие. То есть, если где-то припарковался даже, выходишь из машины по колено в воде. Завод һәм шәһәр төзегәннәр, әмма су куюларын ахыргача эшләп бетермәгәннәр. Төзелеш елларына багышланган фотокүргәзмәне ачу тантанасында шәһәр мэры Наил Мәхдиев шулай дип белдерде. Ливневкалар проблемасын хәл итү өчен 2 миллиард сумнан артык акча кирәк. Мы сейчас этим вопросом занимаемся. Нужна проектно-сметная документация, нужны финансовые ресурсы. Безнең сюжетны караганнан соң югарыда телгә алынган проблемалы участоклар өчен җаваплылар табылыр һәм шәһәрдәшләр өчен уңай шартлар тудырылыр дип ышанабыз. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Капиталь төзекләндерүдән соң картиналар галереясының ачылыш тантанасы булды. Яңартылган бинада ел рәссамы бәйгесенә нәтиҗә ясадылар. Һәм бер рәттән шул ук исемдә яңа күргәзмә дә ачылды. Картиналар галереясының зур залында 150дән артык сәнгать әсәре урын алган. Оештыручылар бу күргәзмә сәнгать өлкәсендә яңа исемнәр ачачак дип ышандыра. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Ел рәссамы конкурсы 17-нче тапкыр үткәрелә. Монда профессиональ рәссамнар белән бер рәттән әле танылып кына килүче һәвәскәр сәнгатькәрләрнең иҗат җимешләрен дә күрергә була. Иң яхшы, иң күркәм эшләрне алып куйдык. Һәм инде безнең экспозиция үзе шат йөзе белән безнең кунакка килгән кешеләрне һәм безгә йөрүче, бик яратып йөрүче рәсем сәнгате сөючеләрне үзенә тартып тора. Графика, халык сәнгате яңа исемнәр җиңүчеләрне 6 номинация буенча бүләкләделәр. Мин бу эшемне Шамаил техникасында ясадым һәм гаиләнең җылы учагын күрсәтәсем килде. Менә шул бабамның, әбиләрнең истәлекләре калсын дип, именно шундый теләк белән картиналарымның бөтенесен дә шулай башкарам. Ел рәссамы күргәзмәсе 31 мартка кадәр дәвам итәчәк. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Йоршалы Татар дәүләт драма театрында да яңа күргәзмә ачылды. Ул театрның 100 еллык тарихына багышлана. Бу шәһәр тарихы музее белән берлектә әзерләнгән проект. Барлык экспонатлар да төп сәхнәдә. Күргәзмә һәм театрның яңа иҗат планнары турында Рима Султанова репортажында. 1965 елда Шаллы халык театры Мәскәү Кремль театрында Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәр спектаклен күрсәтә. Шаллы театрының ел язмасы 1918 елдан башлана. Беренче спектакльне Үзәк урамда Кызыл гвардиячеләр куя. Шул елдан алып Шаллыда үзешчән театр берүзлексез эшли. Хәтта Бөек Ватан сугышы елларында да. Әнә шул халык театры тора-бара профессиональ театр дәрәҗәсенә үсә. Бүгінгі дәулет театрыбыздың тарихы буларак Рабит Батулланың күбәләк булып жаным кайтыр дигән спектакле белән Шаллы тамашачылары беренче тапкыр танышып китәләр. Ә инде 1999 елда Шаллы шәһәренә шушы театрга дәүләт статусы бирелә. Күргәзмәдә шәһәр тарихы музей фондларында сакланган сирәк фотосурәтләр, документлар театрның бүләкләре куелган. Күпләр фотоларда үзләренең туганнарын, дусларын табарга мөмкин. Күргәзмәне теләгән һәркем карый ала. Бу проекттан тыш быел театр елында тамашачыларны яңа вакыйгалар да көтә. Берсе Шаллы язучысы Яхсуф Шафиков әсәре буенча Агыйдел белән хушлашу спектакле. Икенче премьераны көз көне Шекспир әсәре буенча танылган Россия режиссеры Алтын битлек иясе Сергей Потапов куячак. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шаллы топ-13 иҗат проектында катнашучылардан тагын бер яңа концерт. Ул 27 март көнне Камаз мәдәният сараенда булачак. Анда җырчылар, биючеләр, сүз осталары катнаша. Проект 10 ел эчендә 300дән артык кешене сәхнәгә чыгарды. Аны Шаллы йолдызлары фабрикасы дияргә мөмкин. Катнашучыларның күбесе аннан соң музыка мәдәният уку йортларына керәләр. Шаллы топ-13 талантлы яшьләр өчен һөнәри осталык мәктәбе. Бу конкурс миңа тәҗрибә бирде. Яңа кеше белән танышу һәм стимул үсергә и алга таба барырга. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Язгы каникуллар белән балаларны котлыйм. Сау булыгыз. Подходите, подходите, на товары поглядите. Здесь народная любовь на неделе брендов ждет. Скидка 30% на весь ассортимент продукции Атяшева, Леовит и Кормилица. Неделя брендов Вессон с 26 марта по 1 апреля. Пап, что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.